Әти, күтәр әле мине. Җилкәмә утыр. Хәзер күрәсеңме? Мин Гайсәне күрәм. Канунны боза. Bir кеше чәчүгә чыккан. Шимбә көнне санламый. Икән вакытта орлыкның кай берсе юл Кунакларны дус итә. Әгәр ул шулай вәгазьләп йөрсә, халык аның артына китәр. Римлыларга бу ошамас. Килеп халкыбызны һәлак итмәгәе. Башкасы күгән куагы арасына төшкәндә, Гайсәне тозакка төшерә алмагач, алар аңа ничек тә аяк чалырга ният кырдылар. Һәм аның шәкертләре арасында бер сатлык җан таптылар. Гайсә дуга кылырга шәкертләре белән Зәйтүн тауына китте. Ул төнне Гайсә бик борчулы иде. нәрсә йоклап ятасыз? Торыгыз. Вәсвәсәгә бирелмәс өчен дуга кылыгыз. Яһүдә. Убып әдәм улына хыянат итәсеңме? Устаз! Һөҗүм итмәкме? Кулга алыгыз аларны. Туктагыз! Кылыч күтәреп юлбасар тотарга чыктыгызмы? Алла йортында көндә янәшәгездә булганда сез миңа тимәдегез. Әмма хәзер сезнең вакыт. Караңгылык вакыты. Тотыгыз аны. Аны дусты саттымы? Аның шәкерте идеме ул? Без барыбыз да аны яхшы белә идек һәм аңа ышана идек. Саклагыз аны. Ул төнне каравылчылар аңардан көлдөләр, аны кыйнадылар. Ким сукты? Әйт әле. Хәзер кем сугачак? Туктагыз! Туктагыз дим бит! Киңәшмәгә илтегез аны! Әйт әле, демәк, син Мәсих? Әйтсәм дә, барыбер ышанмассыз. Сорау бирсәм дә, җавап кайтармассыз. Бүгеннән әдәм улы Кыдрат иясенең уң ягында утырыр. Димәк син Аллаһ улы. Син шулай дисең. Бу кеше кафир сүз сөйли. Шаһитларның кирәге юк монда. Аның көфір сөйләгәнен ишеткәнсездер. Көфер сүз сөйләгәнен үзебез ишеттек. Үлем аңа. Пилат янына илтик аны. Әйе, алып китегез аны. Шуннан аны Понтий Пилат янына алып киләләр. Мәрхәмәтсез Понтий Пилат инде меңләгән кешене хашка кадаклатып үтергән була. Нәрсә дә уйлыйсыз миннән? Таң атмас борын. Бу кеше безнең халыкны котырта. Үз гыйлеме белән бөтен халыкны котырта ул. Ул гаепле. Рим койсарына салым түләмәскә куша. Үзен Мәсих һәм патша дип атый. Патша дип? Син яһүдләр патшасымы? Син шулай дисең. Кайсардан башка патшабыз юк. Кануныбыз буенча ул үләргә тиеш. Чөнки ул үзен Алла улы дип атый.
Ölümge duşar iterday gayıbı yok anan. Komşu bilen suktırsınlar da azat etsinler. Onu azat etsen, Kaysarga dostu gelsen. Hoşqa qodaqla onu. Sen, komşular zanat. Үзен патша дип игълан иткән һәр кеше Кайсарның дошманы ул. Нәрсә көтәсең, пила? Алып китегез. Үтерегез аны. Хошка кадаклагыз. Гайеме юк аның. Hoşqa qodaqlag'iz. Başka kodaklağız onu. Başka kodaklağız. Gitiniz. Şiginiz. Gitiniz. Şiginiz. Gitiniz anın yanından. Taralığız. Yol veriniz. Gitiniz yoldan. Gitiniz. Taralığız. Yakın kelmenin yanına. Git yoldan. Atla tezirek. Tar. Aysin, tut. Atla. Ortqa. Kurtarınız! Кешір аларыны атам. Не қылғанларын аңламайлар. Әгәр сен Мәсих икән, үзеңне коткар, безне дә. Әллә син Аллаһыдан курыкмыйсыңмы? Син дә үлемгә дучар ителдең бит. Ә ул бер нинди яманлык кылмаган. Үз патшалыгыңа килгәч, мине искә ал, Гайса. Хақ сөз әйтәм. Бүген үк минем белә булырсың. Оҗмакта.
Көн үзәгендә күк йөзен 3 сәгатькә караңгылык каплап алды. Атам. Рухымны синең кулга тапшырам. Я Худа, бу кеше чыннан да Алла улы булган икән. Анда Гайсәне хөкем итүдә катнашмаган югары киңәш мөәгызасы Юсуф исемле бер тақва кеше бар иде. Ул Гайсәне шимбә җиткәнче җирләр өчен Понти Пилаттан рөхсәт алды. Гафу ит безне. Гайсәнең мәете янына килдек. Әлбәттә. Тик ашыгыгыз. Шимбә җитә. Ник үтерәләр соң аны? Әгәр ул Аллаһыдан икән, нигә үзен үтерергә юл куйган? Миндә дә шундый сорау туды. Гайса бит явыз рухлар өстеннән хакимлек итә. Аңа хәтта үлеләр дә буйсына иде. Нигә ул чарасын күрмәгән? Гайсәнең Мәсих икәненә инанып, мин 3 ел аның янында булдым. Инде менә ул вафат. Кая барыйм хәзер? Нинди моңсу хикәя. Әмма аның азагы сөенечле.